Bugün ilibizning dövleti dini siyasətində Müslüman dünyası məsələlərində həm onun ihtiyaçlarına ixtibar ortu күзәтелә. Нәкъ шул вазгыятьтәге кыскача яңалыклар белән Мөршидә Җиһан таныштырыр. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşler. Bögülme şehirinde Milli Muң Россия Күләм Мөнәҗәтләр фестивале узды. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап үткәрелде. Бәйге ел сайын Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Бögülme мөхтәсибәте, Бögülme шәһәренең татар мәдәнияте үзәге ярдәмендә оештырыла. Ümitler zor, çünkü özümüzge dini, elbette milli, özümüzün altın mirasını saklap kalığı tiyişli bulup tura, bu bizden üstümüzde buruş bulup tura. Ama elbette yaş üsmeker bunlarımızga örnek kaldırı tiyişli. Мөнәҗәтләр башкару фестивале халык арасында татар мөселман традицияләрен барлау, татар телен һәм милли мәдәни мирасны саклау, үстерү, Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләр арасында дуслык җипләрен ныгыту максатыннан үткәрелә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында Мөхәммәдия мәдрәсәсе директорының беренче урынбасары, социология фәннәре кандидаты, гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның рус телендә «Уроки семьи» китабы басылып чыгу уңайыннан матбугат конференциясе узды. Журналистлар белән очрашу барышында китап авторы аның барлыкка килү идеясе һәм нинди концепция нигезендә төзелүе төп эштәлеге турында сөйләп үтте. Шушы гаиләне кыру, шуны ирне, хатынны сайлау, теге никахка хәтле һәм никахтан сынтыруларын, бөтенесен искә бала табу, баларга тәрбия бирү. Ширмешән һәм Әлки мөхтәсибәтләрендә яңа мәчетләр ачу тантаналары булып үтте. Ширмешән районы Урманасты Үтәмеш авылында моңа кадәр хезмәт иткән мәчет бинасы яраксыз хәлгә килгәч, халыкның һәм иганәчләрнең тырышлыгы белән яңа мәчет бинасы төзелде. Шулай ук Әлки районы Яңа Әнҗирә авылында да иман йорты ачылды. Моңа кадәр анда мәчет булмаган Яңа Әнҗирә мөселманнары җомга намазларына күрше-тирә авылларга йөрергә мәҗбүр булган. Хәзерге вакытта Яңа Әнҗирә авылында Шәһид мәчете ачылганнан соң Әлки мөхтәсибәтендә мәчетләр саны 31-гә җитте. Берничә минуттан Казанның Үзәк сәүдә кибетендә гыйбадәт бүлмәсе ачыла. Ул кибетнең аскы катында урнашкан, бу Татарстанда 10-нчы намаз бүлмәсе. 2020 елда сәүдә үзәкләрендә гыйбадәт бүлмәләрен ачу буенча Россия мөселман эшкуарлары ассоциациясе инициативасын Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хуплады. Гыйбадәт бүлмәсен ачу тантанасында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстан президенты ярдәмчесе Фәрит Габделганиев һәм Россия мөселман эшкуарлары ассоциациясе президенты Айдар Шаһимәрдәнов катнашырга ниятли. Сезгә җиткерәсе яңалыкларым шушылар иде. Киләсе ял көннәрегез файдалы үтсен дип бүгенгә саубуллашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.